Беларус халкы борын-борыннан төрле һөнәрләргә һәм кәсепләргә оста булуы белән аерылып торган. Алар тукучылык һәм чигү, мишкә һәм чүлмәк ясау, агачка уеп ясау, киез басу белән шөгыльләнгән. Саламнан төрле предметлар үргән. Саламнан үрү 20нче гасырның икенче яртысында киң таралган. Саламнан эшләпәләр һәм вазалар, шкатулкалар һәм тартмачыклар, кәрзиннәр, конфет савытлары, уенчыклар үргәннәр. Карагыз әле, бу ат та саламнан ясалган. Дуслар, без дә бүген сезнең белән ат ясарбыз. Тик моның өчен безгә салам түгел, әзер ат калыбы, җилем һәм кайчы кирәк булыр. Аны эшләргә тотынганчы, Беларус халык орнаменты күбрәк кулланыла торган һөнәрләр, туку һәм чигү белән танышык. Тукучылык Беларус халык иҗатының иң зур үсеш алган төре. Элек-электән остабикәләр кием салымны, пәрдә, мендәр, ашъяулык, келәмне тукылган бизәкләр белән бизәгәннәр. Беларус тукучылыгының иң танылган предметы идә тукылган киндер селге, рушник. Ул кешене тормыш юлының иң мөһим мизгелләрендә озата барган, гаилә бәйрәмнәренең, туй яки бала туу кебек йолаларның мәҗбүри атрибуты булган. Хатын-кызлар аны башына чырнаган, баш киеме, намитка сыйфатында кулланган. Шулай итеп, рушник милли костюмның бер өлешенә әверелгән, яхшылык, уңыш һәм чисталык символы булган. Дуслар, без Беларус остабикәләренең нәрсәләр тукуын, бизәккә нинди мәгънә кертүен белдек. Хәзер инде атыбызны ясауга күчик. Атыбыз әзер. Аны бизәүгә керешкәнче, Беларус бизәкләре турында видео карап китик. Беларус орнаментында ромб еш очрый. Сызыклар өстәлсә, ул кояш, ут, җир, тормыш, уңыш һәм икмәкне символлаштыра. Бизәкнең элементлары бер-берсе белән чиратлашып бара.
Белорус халкының милли орнаментында сурәтләнгән предметлар барыбызга да яхшы таныш һәм җиңел аңлашыла. Мәсәлән, житняя баба, ягъни иген бикәсе, муллык, байлык, уңыш символы булып тора. Бу бала. Орнаменттагы әлеге бизәк баланың сәламәтлеге, куркынычсызлыгы һәм әти-әнисенә сөенеч китерүе хакында сөйли. Ә бу древо сустречи, ягъни тормыш агачы. Ул Белорус халкының иң мөһим орнаментларының берсе. Бу агачта бакыйлыкка күчкән туганнарның җаннары исәннәрнең уйлары белән бәйләнә. Гаилә яңадан җыела, бөтен нәселнең бәхете саклана. Белорус орнаменты традицион рәвештә 3 төстән ак, кызыл, кара төсләрдән тора. Ак төс камиллек, чисталык, мәңгелек, өмет дигәнне аңлата. Кызыл төс тормыш яшәеш, кояш, мул уңыш һәм сәламәтлекне символлаштыра. Ул хуҗасын бәхетсезлектән саклый, талисман вазифасын үти. Кара төс Белорус милли орнаментында бары тик 19 гасыр ахырында гына барлыкка килә. Ул беркайчан да мөстәкыйль, әйдәп баручы төс буларак кулланылмый. Бары тик кызыл төсне ачык итеп күрсәтү, аңа басым ясау өчен генә файдаланыла. Дуслар, хәзер атыбызга әзер бизәкләрне ябыштырасы гына калды. Дуслар, безнең атыбыз әзер. Без аны әзер калыпны кулланып ясадык һәм Белорус халкының милли орнаменты белән бизәдек.